إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن اتبعه Галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең чиксез нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең-мең шөкерләребез, мактау һәм олуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң күркәм үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан догаларыбыз, Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Газиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тәкъвалыкка чакырам. Аллаһының әмерләрен үтәгез. Аның харамнарыннан ерак булыгыз. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтте: "Я әйюһәлләзина аману тәкуллаһа хакка тукатих ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тәкъва булыгыз. Һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хозурына кайтудан сакланыгыз. Мөхтәрәм җәмәгать, бу дөньяда һәр кешенең имин тормышта яшисе, бәхетле буласы килә. Татарның да, урысның да, иманлысының да, имансызының да. Ләкин ни кызганыч, бик күп кешеләр бәхет-сәгадәттә яшисе урында гомерләре буе кайгы-хәсрәттә яшәп, бәхет күрә алмыйча бу дөньядан китеп баралар. Аллаһы Тәгаләнең галәмендә, җир һәм күкләрдә һәр мәхлук билгеле бер тәртипкә буйсынып яши. Булсынмы ул иң зур мәхлук? Иң зур мәхлук нинди? Аллаһының гареше. Аллаһ гарешкә мохтаҗ түгел. Ләкин ул гарешне юктан бар кылды үзенең хикмәте белән. Һәм шушы гареш ул шул кадәр бөек, шул кадәр зур Аллаһның безгә кодрәтен, Аллаһның безгә бөеклеген күрсәтеп тора. Ләкин шушы гареш тә, гарешне күтәреп торган сигез фәрештә дә Аллаһның әмереннән бер секундка да, бер сантиметрга да чыкмыйлар. Гарештән башлап, кечкенә генә макро дөньялардан башлап, микро дөньяларга кадәр кечкенә генә хәшәрәтләр, чебеннәр, чиркиләр, хәтта ул гына түгел икән. Без хәзер фәндә алга киттек. Чебеннән, чиркидән дә кечкенә күзәнәк, клеткалар, молекула, атомнар бар икән. Алар да шул ук кагыйдәләргә буйсына һәм бер генә бер мәхлук та, зур да, кече дә Аллаһ куйган кагыйдәдән тайпыла алмый, чыга алмый. Шуңа күрә ел 12 ай булып килә. Бер елда 11 ай килми. Айлар бүленә атналарга, атналар тәүлекләргә. Тәүлекләр бүленә көннәргә һәм төннәргә. Шушы тәртипнең бер кайчан да бозылганы бозыласы юк һәм кояшның шушы җир, күкләр, көннәр, төннәр, тәүлекләр, еллар алышына шушы кояшның әйләнеше, кояш йөреше белән, кояш тирәли җир шарының йөреше белән бу тәртипнең бозылганы кояшның 2 минутка да киләсе станциясеннән соңга калганы юк. Беркемнең дә әйткәне юк, менә кичә кояш соңрак баеды дип. Чөнки Аллаһ куйган тәртип бозылмый. Ва аятул лахумул ләйл. Ясин сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, кешеләргә зур гыйбрәт ди, минем көчемне, кодрәтемне күрсәтә торган зур билге ди, ул төн ди. Менә көннән чыгардык төнне ди. Көннән чыгардык төнне ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Фа хум музлимун" ди. Менә бөтенесе караңгылыкта калдылар ди. Аллаһ Тәгалә утны сүндереп куйды. Булды, ял итегез диде. Сүндереп куйды. Вашшамсу тәҗри. Һәм күктә булган кояш ди, тәҗри. Ул хәрәкәтләнә. Ул һәрвакыт бара. Лимустақаррин ләһа ди. Үзенең билгеле булган юлы белән ди. Аның үзенең маршрут бар. Үзенең юлы бар. Һәм нәрсә ди? Залика тәкъдир әл-азиз әл-алим ди. Менә бу гыйззәт иясе, көч-куәт иясе булган һәм гыйлем иясе булган Аллаһ куйган маршрут ди. Это маршрут, который установил могущественный и знающий ди. Бу Ясин сүрәсе. Шуңа күрә бөтен галәм, бөтен табигать шушы тәртиптә хәрәкәт кыла. Һәм нәкъ шуның кебек табигать кенә түгел, адәмнәрнең җир өстендә бәхетле булулары яки бәхетсез булулары, гыйззәт, кодрәткә ирешүләре яки хурлыкка төшүләре, болар барысы да билгеле бер кануннар белән бәйле. Кызганыч, тәкәббер кеше шушы кануннарны кабул итәсе килми. Шушы 60-70 килограммлы кеше яши, йөри Аллаһның җире буйлап. Аллаһның кояшы астында. Аллаһ биргән суны эчә, Аллаһ биргән һаваны сулый һәм әйтә: "Юк, Раббым, нет, Господь. Мин үземчә яшим" ди. Я вот хочу вот так жить, я буду так жить ди. Аллаһ куйган кагыйдәләрне бозып, соңыннан бәхетле булмакчы була. Аннары соң за что меня Бог наказывает дип зарлана. Дөньяда бәхетле, ахирәттә җәннәтле булыйм дисәң, буйсын аның кагыйдәләренә. Шул вакытта дөньяң да, ахирәтең дә булыр. Иң беренче кагыйдә адәмнәрнең дөньяда имин, ахирәттә җәннәтле булулар өчен әл-иман ва амалус салих. Иман китерү, Аллаһыны тану, кем җирендә яшәвеңне тану һәм изге гамәл кылу. Илләлләзина аману бөтен кешеләр хәсрәттә булырлар ди. Иннал инсана лафи хуср. Кеше хәсрәттә булыр. Кемнәрдән башка? Илләлләзина аману. Кемнәр иман китерделәр ва амилус салихат һәм изге гамәлләр кылдылар ди. Шуңа күрә Аллаһның җирендә яшәп, Аллаһның кагыйдәләрен бозып бәхетле булырга өметләнмә. Буйсын Аллаһка, и башыңны, бәхетеңне бирер Аллаһ. Мән амиля салихан. Аллаһ Тәгалә Нәхл сүрәсе 97 аятта әйтә. Мән амиля салихан мин зәкәрин әу унса. Кем изге гамәл кылса, ди, ирме ул, хатын кызмы, аерма юк. Изге гамәл кылса, фахуа муъминун, һәм мөмин булса, ди. Кто творил благое, будь то женщина, будь то мужчина, и он верующий, ди, мөмин булса, ди, Аллаһ нәрсә ди? Фәләнухйияннәһу хаятын таййибә. Мы одарим его прекрасной жизнью. Ди. Без аны матур итеп яшәтәчәкбез ди. Без аны күркәм итеп яшәтәчәкбез ди. Вәлә нәҗзияннәһум әҗрәһум би ахсани ма кану ягъмалун ди һәм ничек кенә күп изгелек кылмасыннар ди, изгелекнең әҗере күбрәк булачак ди. Мин арттырып түләячәкмен ди һәрбер кылган изгелекләр өчен. Мондый гарантияне бер патша, бер президент, бер глава, бер министр бирә алмый. Әгәр дә бер сәүдәгәр патшага, президентка, башкасына килеп, менә мин бизнес башламакчы булам. Ил, дәүләт аңа условияләр биреп, менә шуны эшлә, шуны эшлә, шуны эшлә. Һәм ул Дәүләт куйган, патша куйган шартларны үтәгәннән соң дәүләтме, патшамы аңа гарантия бирә аламы, аның бизнесы китәчәк дип? Юк. Мәхлуклар моны бирә алмый. Аллаһ бирә. Аллаһ бирә. Иман китерегез ди һәм изге гамәл кылыгыз. Мин сезне яшәтәчәкмен ди. Яхшы иттереп ди. Яшәтәчәкмен ди. Бу Нәхл сүрәсе 97 нче аят. Әл-Әгъраф 96. Вәләү, әгәр ди, если бы ди, әгәр, вәләү, әннә әһлел кура, авылларда, шәһәрдә яшәүчеләр, әмәну, иман китерсәләр, беренче шарт. Ваттакау, икенче шарт, гөнаһ кылудан саклансалар, таква булсалар, әмерләремне үтәп, харамнарыннан тыелсалар ди. Ике шарт куйды Аллаһ. Иман һәм изге гамәл. Нәрсә ди Аллаһ Тәгалә әйтә? Ләфатахна алейхим ди. Без аларга ачыр идек ди. Мы бы открыли для них ди. Нәрсә? Баракатин минәс самаи вәл ард ди. Күкләрнең дә, җирләрнең дә бәрәкәтен ачар идек ди. Ачар идек ди. Аллаһы Тәгаләнең җирендә дә, күгендә дә, малында да, көчендә дә кризис юк, дефицит средств юк. Карагыз, нинди зур галәмнәрне Аллаһ яшәтә. Әллә Аллаһ Тәгаләгә авырмы, кайдадыр анда бер кечкенә генә галактикада, ниндидер бер созвездиедә, йолдызлыкта, ниндидер бер кечкенә генә бер планета бар икән, Земля дигән. Шушы планетада яши икән 50 килолык Йосыф, анда 80 килолык тагын тегесе. Аллаһка авырмы шуларны ашату? Авыр түгел. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ашар идем ди. Ләкин проблема нәрсәдә? Вәләкин кәззәбу. Ләкин алар ялган дип әйттеләр. Хакыйкатьне кабул итмәделәр ди. Фәахазнахум бима кану яксибун ди. Һәм без аларны тоттык ди. Тоттык без аларны ди. Кылган явыз эшләр өчен. Шуңа күрә дөньядагы кризисларда, синең үзеңнең шәхси кризисларыңда Аллаһы Тәгаләнең малы беткәнгә түгел. Ә син үз кулың белән Аллаһының бәрәкәт ишекләрен Аллаһ ачмам ди, ә син ябасың һаман гөнаһ кылып. Менә шуңа күрә һәр вакыт, һәр җирдә беренче кагыйдә иман һәм Аллаһның әмерләрен үтәү. Ансыз бәхет сәгадәт юк беркемгә дә. Дөньяда юк, ахирәттә юк. Икенчесе җәмәгать шушы һәм башка әйберләрне белү өчен, дөрес юлдан бару өчен күзләрне ачарга кирәк, гыйлем кирәк. Иң беренче Коръәндә аят, намаз укымы? Юк. Ураза тотмы? Юк. Садака бирме? Юк. Иң беренче аят, икра, укы. Укы. Котыл наданлыктан, кач наданлыктан, гыйлем ал. Ә гыйлем алыр өчен укырга кирәк. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә әгәр дә бер бәндәсен дөньяда бәхетле, ахирәттә җәннәтле итәсе килсә, аңа гыйлем ишекләрен ача. Аңа гыйлем алырга, уңны сулга аерырга, акны карадан аерырга, ялганны э, хакыйкать, хакыйкатьне ялганнан аерырга Аллаһ Тәгалә гыйлем бирә. Шуңа күрә Аллаһ Коръәндә нәрсә ди? Муҗадәлә сүрәсе 11 аят. Ярфаиллаһу ллазина аману минкум валлазина утул илма дараҗат ди. Аллаһ ди сезнең арагыздан кемнәрне күтәрәчәк ди? Кайсыларыгыз иман китерде һәм гыйлем алдылар ди. Гыйлем кешене күтәрә. Наданлык кешене төшерә. Карагыз. Любой атеист кешегә килегез. Акылы булган, зиһене булган, диниме, динсезме ул кеше? Сорау бирегез, ул да гыйлемне хөрмәт итә, наданлыкны бөтен кеше хурлый. Беркем дә чыгып мин надан дип йөрми, бөтенесе мин галим дип йөриләр. Кандидатский яклыйлар, докторский яклыйлар. Бөтен җирдә язалар. Бер җирдә дә бит бу надан хәзер сезнең каршыгызда э, сүз тотачак дип кайбер надан кешегә дә э, язмыйлар бит. Наданлык белән кеше горурланмый, гыйлем белән горурлана. Шуңа күрә гыйлем кешегә хас булган, это особенность человечества, познание. Образование, гыйлем, уку. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә арагыздан галимнәрне күтәрермен диде. Һәм онытмагыз. Без кешеләр онытырга тиеш түгел. Безнең атабыз Адәм. Нәрсәсе белән фәрештәләрдән өстен булды? А? Нәрсәсе белән? Физик көче беләнме? Юк. Гарыш күтәрүче фәрештәнең колагыннан җилкәсенә 700 еллык юл диде. 700 лет надо лететь, чтобы от мочки уха до плеча. Бер фәрештәнең зур. 600 канаты бар, бер канаты офыктан офыкны каплый диде Җәбраил турында. Безгә фәрештәләр белән не тягаться көч белән. Бицепс, трицепслар белән аны җиңеп булмый. Ләкин атабыз Адәм бөтен фәрештәләрдән өстен булды Аллаһ биргән гыйлеме белән. Шуңа күрә кеше өстен булачак, әгәр дә гыйлемдә булса, әгәр дә галим булса. Һәм безнең динебез меңләгән ел, ничә фәр, ничә пәйгамбәр килде, бөтенесе шуны сөйләде. Нәрсә диде? Әй кешеләр диде. Шатланыгыз. Сезнең атагызның исеме Адәм. Адәмнең кыяфәте матур, чибәр, озын буйлы 60 терсәк. 60 терсәк, 60 локтей, ничә ул, ун этажлы доммы? Менә шундый ират булды ул ди. Без ул хәзер вакланып барабыз. Әти әйтә иде, тәкәләр бетсә, сарыклар вак, вакны тудыра дип әйтәләр. Тәкәсе дә, сарыгы да вак хәзер. Элек зур булганнар. Җәннәттә бөтен кеше зур булачак. Без вернемся к нашему совершенному виду. Менә шуңа күрә ата динебез нәрсә дип килде? Сезнең атагыз гыйлемле, фәрештәләр баш иделәр ди атагызга ди. Шулай меңәрләгән ел яшәп килдек. Көннәрдән бер көнне 19 гасырның уртасындамы килеп чыкты Чарльз Дарвин үзенең командасы белән һәм әйтте: "Стоп, стоп, стоп, җәмәгать, вас обманули" ди. Сезнең атагыз Адәм түгел ди. Акыллы, чибәр, матур, 60 терсәк гыйлемле фәрештәләр баш игән. Юк, ул түгел ди. Сезнең атагыз акылсыз, надан, йонлы, койрыклы шимпанзе ди. Смиритесь ди. Менә бөтен кеше шуңа кул чапты. Әлбәттә, ул фермадан килгән авылдагы искебек Дарвинны онытачаклар. Ә дин барыбер калачак. Без барыбер кайтачакбыз һәм инде кайтып киләбез. Шуңа күрә җәмәгать гыйлем кешене дәрәҗәле итә һәрвакытта да. Ләкин гыйлем файдалы булырга тиеш. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бер яктан безне гыйлемгә чакырса, икенче яктан дога кылды. Нәрсә диде? Аллаһумма инни а'уду бика, я Аллаһ, сакла мине. Нәрсәдән? Беренчесе, мин илмин ла янфа, файдасыз гыйлемнән. Файдасыз гыйлем алып, күпме кешеләр адашалар. Аллаһның бөек китабыннан китеп, үзләренә башка китаплар табып халәк булалар. Файдасыз гыйлемнән. Ва мин кальбин ла яхша. Куркусыз калептән сакла мине диде. Куркусыз калеб, калеб куркырга тиеш Аллаһыдан. Аллаһы Тәгаләдән. Сакла мине мин нәфсин ла ташба. Туймас нәфестән диде. Нәфеснең туясы юк. Шуңа күрә сакла мине нәфесем, туймас нәфесемнән диде. Ва мин дa'ватин ла юстаҗабу биха ди. Һәм кабул булмый торган ихлассыз догадан ди. Менә шуңа күрә җәмәгать гыйлем файдалы булырга тиеш. Ә гыйлем ул үзе килми. Гыйлем сорадым да, менә миңа китте гыйлем. Анда ачты да фәрештә кранны, әйдә кабул ит. Кайбер егетләребез дөнья көтеп карыйлар, тегендә эшләп, монда эшләп карый. Что-то не получилось, хәзрәт. Я пойду в Египет учиться, ди. То есть нигде у него не получилось, наверное, у него получится стать ученым. Алай булмый, җәмәгать. Алай булмый. Гыйлем энә белән кое казу ди. Безнең менә монда фундамент казучы, кое казучы җегетләребез бар. Нигә берегез дә энә белән казымыйсыз? Трактор килә дә 80 метрга әнә төште дә суны чыгардылар. Ә энә белән кое казу ул гыйлем ул. Ул бик озак. Ул бик мәшәкатьле, энә белән әкрен-әкрен генә утыра. Шуңа күрә Египетта да, Төркиядә дә, башка илдә дә шприц белән кертмиләр башыңа гыйлемне. Ул зур хезмәт. Шуңа күрә пәйгамбәребез нәрсә диде? Иннәмәл илму биттәаллум. Гыйлем алыныр уку белән ди. Тырышу белән ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә, милләтебезгә, өммәтебезгә галимнәребезне кайтарсын, бәрәкәтләрен бирсен. Янә тагын бер сәбәп. Дөньяда бәхетле, ахирәттә җәннәтле булу өчен. Аллаһ Тәгалә җир өстенә кагыйдә куйды. Аллаһның нигъмәтен көтеп яту түгел, аны эзләргә кирәк. Аны алырга кирәк. Шуңа күрә җир өстендә кеше хәрәкәт итәргә тиеш. Хәрәкәт итергә тиеш, хезмәт кылырга тиеш. Ислам динендә хезмәт кылу ваҗиб булды, фарыз булды. Мөселман кешесе ничек биш намаз укырга тиеш, ничек әти-әнисен зурларга тиеш, Рамазанда ураза тотырга тиеш, сау-сәламәт мөселман эшләргә тиеш. Эшләмәсә ул гөнаһлы була. Ни өчен? Чөнки ул әти-әнисен тота алмый, олыгайган. Чөнки ул өйдә гаиләсен, хатынын, балаларын тота алмый. Ул үзенең хаҗәтләрен күтәрә алмый, чөнки хезмәте юк. Шуңа күрә исламда хезмәт гыйбадәт дәрәҗәсенә күтәрелде. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Һуәлләзи җәалә ләкумул арда залула. Аллаһ ди, Сезгә җирне буйсындырды, ди. Җир менә шулай тып-тыныч тора. Нишлисең, әйдә, ди. Нишлим, ди. Аллаһ Тәгалә буйсындырды. Ат бодай бөртеген тишелеп чыга. Сал ярты бәрәңге, безгә бер бәрәңге жалко, кем авылда үсте. Күзәнәк ясаганда кисә идек, шулаймы? Жалко берәү. Ат, ат яртыны, ярты чиләк бәрәңге чыга. Җир безгә хезмәт итте. Аллаһ Тәгалә әйтә, мин сезгә җирне буйсындырдым, ди. Шуңа күрә нәрсә? Вәкүлү ми, фәмшу фи мәнәкибиһә, йөрегез ди. Эзләгез, эзләгез, кая нинди ризык бар. Кемдер сәүдә итә, кемдер чәчә, игенчелек белән шөгыльләнә, кемдер төзи, кемдер башкасын эшли. Вәкүлү мир ризкы. Һәм Аллаһның ризыкларын ашагыз ди. Эзләп ашагыз ди. Шуңа күрә исламда юк, мич башында ятып, алма пеш, авызыма төш дип ятырга. Мичтән төшергә кирәк. Җиң сызганып эшләргә кирәк. Һәм синең эшләп, эшләп тә ризыгыңны таба алмасаң, әҗер савап аласың. Чөнки исламда хезмәт гыйбадәт. Һәм шулай ук нинди генә мөселман кешесе, бу да бәхетле булуның бер сәбәбе. Нинди генә эшкә алынмасын, нинди генә кәсеп хезмәт кылмасын, бөтен җирдә Аллаһның чикләрен күрергә тиеш. Бөтен җирдә Аллаһның чикләре. Менә монда кирпеч не залезай, керми, кермә. Монда кирпеч кермә. Бу харам, бу харам. Кай вакыт тормышта шундый сделкалар була. Калькуляторыңа бассаң, ой, акың кит, акылың китә. Мин моны эшләп чыксам, мин байыйм, минем шуның хәтле акчам була. Шайтан килә, фәлән кадәр зәкят бирәчәксең әле ди. О, мәчетләргә ярдәм итәчәксең ди. Ятим хатыннарга, ятим балаларга, тол хатыннарга ди, ләкин бер проблема бар, бер пункт харам. Бер пункт харам. Кермә. Калькуляторга ышанма. Алдый каль... Математика алдый кайчак. Точный наука булса, Аллаһ алдамый. Шуңа күрә Аллаһ ризалыгы өчен калькуляторың файдалы дип күрсәткән әйбердән баш тартсаң, чөнки 12 пункт харам. Аны алып атып булмый. Баш тартсаң, Аллаһ сиңа көтмәгән җирдән тагын күбрәк ризык бирә. Талак сүрәсе. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ва ма яттакиллаһ" Кем Аллаһыдан курыкса, Аллаһның чикләрен сакласа, яджаль лаху махраҗа. Аллаһ всегда даст ему выход из ситуации. Аңа чыгу юлын күрсәтәчәк. Ва ярзукху мин хайсу ла яхтасиб. И Аллах даст ему ризк удел оттуда, откуда он даже сам не ожидал. Ул аннан көтмәде. Көтмәгән җирдән аңа Аллаһ ризык бирә диде. Менә шуңа күрә җәмәгать Аллаһның рәхмәте. Аллаһның рәхмәте нишләсәгез дә, кая барсагыз да, кешегә золымлык кылмагыз. Мәзлумның рәнҗетеп рәнҗештән кылган догасыннан сакланыгыз. Аллаһның чикләрен бозмагыз. Һәм соңгысы, дөньяңны да, ахирәтеңне дә Аллаһтан сора. Аллаһ исеме белән башла. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ва кала раббукум уд'уни". Менә Раббыгыз әйтте: "Чакырыгыз мине" ди. "Зовите меня" ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. "Астаҗиб лакум", я вам отвечу ди. Кирәкме ярдәм? Ниндидер эштә сора, Аллаһны чакыр. Аллаһ ярдәмен бирер, кирәкле кешеләрне үзе җибәрер. Һәм һәрбер эшеңне Аллаһны искә алып башла. Һәрбер хәерле эшең. Пәйгамбәребез әйтте: "Куллу каламин ау амрин зи балин ла юфтаху би зикриллахи фахуа абтар" ди. Нинди генә сүз, нинди генә эшеңне ди, Аллаһның исеме белән башламасаң, ул ахырына җитмәс ди. Ул өзелер ди. Аның уңышы булмас ди. Бу һәрбер эштә бисмилла генә дигән сүз түгел. Бисмилланы әйткәндә дә җаның тәнең белән аңлап башла. Мин Аллаһ исеме белән, Аллаһның ярдәме белән башлыйм дигән. Аллаһ ярдәмен бирер иншалла. Шуңа күрә зур эштә дә, кечкенә эштә дә өйрәнегез Аллаһтан ярдәм сорарга. Аллаһтан ярдәм сорагыз, Аллаһ ярдәмен бирә иншалла. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم.